Хәерле кич, дахилар мирасы белән бәйле бәхәсләр тынмый. Соңгысы Татарстанның халык язучысы, драматург Туфан Миңнуллинның «Ат карагы» әсәренә кагылышлы. Сәнгать әһелләренең мирасын заманчалаштыру гаеп эшме? Бөек әсәрләрне куллану өчен рөхсәтне кемнән алырга? Бу мәсьәләләргә ачыклык кертергә тырышырбыз. Хәерле кич, хөрмәтле кунакларыбыз. Бик бәхәсле темага охшап тора, шуңа күрә төймәләр турында да онытмыйбыз. Кызыл килешмәү билгесе, ә зәңгәр килешү билгесе. Сәнгать әһелләренең мирасы дидек. Әйдәгез, шушы төшенчәгә бер аңлатма биреп карыйк әле. Бу мирас кемнеке ул? Рифат абый. Әлбәттә, бөекләрнең мирасы закон тарафыннан иң элек аларның якыннарыныкы. Варисларыныкы. Варисларыныкы. Беренче линия бар бит анда, икенче линия бар. Һәм менә варисларның бу мирасны файдаланырга хакы бар. Без кайвакытта аларны сүгәбез, акча эшләргә телиләр, тегеләй болай дип. Әмма ләкин бу аларның тулы хокукы. Без аларны моның өчен гаепләргә тиеш түгел. Әмма ләкин монда мәсьәләнең икенче ягы бар. Бик күп очракта менә шул варислар бу мирасны кочаклап тота да беркемгә бирми, якын килергә дә бирми. Һәм нәтиҗәдә безнең бөекләребезнең мирасы югалуга дучар була. Ә бөекләр мирасы ул бит төптән караганда халыкның милли байлыгы. Һәм яшәргә тиеш. Һәм менә безнең өчен, димәк, шундый зур проблема килеп туа. Монда бүре дә тук булсын, сарык та исән калсын. Мантык нәрсәдә? Кузгалганчы бер генә аргылык кертим әле мин. Менә монда мираслар турында бик дөрес әйтте. Аннан кала, әгәр дә үзе исән вакытта автор мирасны башкаручысы билгеләгән булса язмача, ул вакытта ул аның туганы да, аның мирасчысы да булырга мөмкин түгел, ул шушы мирасны башкаручы буларак билгеләнгән кеше. Ул шул ук әгәр дә андый кеше булмый икән, шул очракта гына инде закон буенча каралган мирасны кабул итәргә тиеш булган аларның туганнары, әнә шул әйтеп узганча, беренче чират, икенче чират, өченче чиратта булган якын кан туганнары, аннан башка туганнарына. Әле без канун ягыннан аны карарбыз. Киткәнче, менә сез әйтәсез, бирмиләр, үзләрендә тотырга тырыша. Мантык нәрсәдә соң? Нигә бирмиләр? Мантык нәрсәдә? Мантык, мин кабатлап әйтәм, аларның күпмедер бу мирастан файдалану. Чөнки бу табигый әйбер. Мәсәлән, бик бай кешеләр бит калдыралар балаларына, бик зур акчалар диләр, нормаль әйбер әйбер. Һәм менә безнең сәнгать өлкәсендәге интеллектуаль милекне дә бит акчага әйләндерергә була. Һәм бу очракта мин кабатлап әйтәм, аларны гаепләргә ярамый. Бу нормаль күренеш. Аларның бу мирасны файдаланырга, эшләтергә үзләренең мөмкинлекләре юк. Һәм бик күп очракта алар кешегә дә бу мөмкинлекне бирмиләр. Дахиларның мирасы белән бәйле менә шундый бәхәсләр алар булып тора һәм соңгысы Әлмәт театрында режиссер Айдар Җәббаров тарафыннан Татарстанның халык язучысы, драматург Туфан Миңнуллинның «Ат карагы» әсәре буенча куелган спектакле дә булды. Аны караганнан соң Әлфия Миңнуллина, Туфан Миңнуллин һәм Нәҗибә Ихсановага багышланган Туфан Нәҗибә телеграм-каналында бик тәфсилләп үз ризасызлыгын белдерде һәм берничә фикерне без экраннарда да бирербез. Бүген Әлфия ханым безнең белән Skype аша элемтәдә һәм Әлфия ханым, сезгә мөрәҗәгать итәбез. Әтиегезнең мирасын халыкка ни рәвешле, нинди сыйфатта, нинди формада җиткерелүен теләр идегез сез? Менә үзгәрешләр булса да, бу үзгәрешләрнең шиге бармы? Беренчедән, сез вакытында дөрес итеп аңлатмадыгыз. Әлмәт театры турыдан-туры канунны бозды. Иң баштан ук. Закон буенча, авторлык хокукы законы буенча, әгәр автор кертелә икән әсәргә, ул турыда килешү төзелергә тиеш. Бу мин уйлап чыгарган әйбер түгел, бу канун нигезендә шулай тиеш. Алар әтинең пьесасына соавтор керттеләр, минем белән килешмичә, миңа хәбәр итмичә, бөтен проблема шунда ята. Әгәр канунны бозмаган булсалар, режиссерның тулы хокукы бар, нәрсәдер анда үзгәртергә, үзенчә күзалларга, болгатырга, ну бик каты болгату бик матур нәрсә түгел инде, ләкин ул барыбер дә иҗат кешесе, ул аны эшли ала. Закон бозыла икән инде, бу бит кечкенә әйбер дип моңа карарга ярамый, чөнки закон кечкенә әйбердән бозыла башлый да, аннан соң зурга китә. Әгәр Әлмәт театры иң башта ук законны бозмаган булса, бернинди проблема килеп чыкмыйдыр я. Әлфия апа, бүгенге көндә нинди процесс бара хәзер? Сез бу шикаятны Телеграмда гына чыгарып калдыгызмы, яисә Алга таба дәвам итәме ул? Мин премьер алдыннан гына күрдем Әлмәтнең бер матбугат чарасының сайтында Р. Хәйретдинов һәм Туфан Миңнуллин әсәре буенча спектакль дигән әйберне. Бу турыда мин Әлмәт театрының Ләйлә Гөлминаева дигән әдәби бүлек җитәкчесе дип аңладым инде мин аны. Моңа сорау бирдем, ул миңа сорауга җавап бирмәде. Нинди соавтор, каян барлыкка килгән ул, кем ул? Ни өчен ул Туфан Миңнуллин белән соавтор булган? Шуннан соң мин аларга язып җибәрдем, әгәр дә инде сез миңа җавап бирергә теләмисез икән, мин сезне судка бирәм, дидем. Шуннан соң инде судка бирәм дигәчтен генә инде анда селкенә башладылар. Әмма афишада хәзер соавторлык дигән сүзләр юк. Бары тик Туфан Миңнуллин исеме генә. Мине Фәридә Багыйсовна Әлмәт театры директоры ниндидер монстр ясарга тырышты инде. Матбугатка ул инде бик нык формада таралды. Ләкин бит мин аларга каршы төшмәдем. Алар чакыргачтын барып, премьерасын барып карадым спектакльне. Алар фамилияне, автор фамилиясе алганнар иде. Алар белән шушы формадан зурга җибәрмибез. Спектакль барсын, тамашачы карасын. Хәзер минем ниндидер, минем сәнгатькә карашларымны тикшерү башланды. Варис буларак минем ниндидер оятыма чакыру башлады. Мин ниндидер оятсыз формада әтинең мирасын кулланам икән. Ләкин бер режиссерга да тегеләй куй, болай куй, алай эшлә, тегеләй эшлә дип өйрәткәнем юк. Ни өчендер башка режиссерлар пьесаны куябыз, яхшы куегыз, премьерасына чакыралар икән, барып карыйм. Мин аларның берсенең дә эшенә тыкшынганым юк. Монда фәкать сорау канун ягыннан гына каралган дип аңладык без, әйме? Әйдәгез, без канунга әйләнеп кайтканчы, Зөбәйдә ханым, чыннан да менә бу бик мөһим сорауга җавап биреп карыйк әле. Сәнгать әсәре, иҗат, ул бит субъектив күренеш. Һәм бармы аның шиге, режиссерның ничек куюында. Чөнки һәрбер кеше, варисмы ул, башка, әйтик, мәсәлән, нейтраль тамашачымы, ул бит төрлечә кабул итәргә мөмкин. Кемдер үпкәләтергә мөмкин, кемгәдер ошарга мөмкин. Айрат әфәнде, сездән башлап карыйк әле сорауга җавап биреп. Бу аңлашылмаучанлык килеп чыккан икән, Мәдәният министрлыгы моны көйләргә тырышамы берәр ничек? Көйләргә тырышабыз һәм шул ук вакытта Фәридә Вагизова турында әйтелде инде, алар сөйләшүләр дә булды инде Әлфия ханым белән һәм күрсәтергә премьераны күрсәттеләр. Әлбәттә, миңа калса монда менә Әлфия апаның фикере бик тә әйбәт куйсыннар, тик менә соавтор булмасын, менә нидер уртак фикергә, закон бозылмасын, закон бозылмасын, уртак фикергә килү мөмкинлеге бар дип уйлыйм. Һәм инде сезнең соравыгызга кайтканда инде сәнгать, сәнгатьнең чикләре бармы? Гомумән, сәнгать ул чиксез галәм. Һәм әлбәттә, режиссер үз иҗатында төрле вариантлар, сюжетның төрлечә үсешен барлый. Шуңа күрә миңа калса монда иң төп юл, әлбәттә, варислар белән килештереп эш итү. Һәм менә чынлап та менә закон, канунда язылган икән килешү булырга тиеш. Әлбәттә, без канунга нигезләнеп, шундый килешүләрне төзеп, һәм кешеләрчә сөйләшеп, аңлашып, килештереп, кайсы бер сюжетларның борылышын эш итәргә тиешдер без. Миңа калса, Нияз абый күбрәк моның турында. Менә карагыз, даһиларның әсәрләрен сәхнәләштергәндә монда чыннан да сак итеп эш итәргә кирәкме, я булмаса, инде режиссерның нәрсә тели, фантазиясе нәрсәгә җитә, ул бөтен ишекләр ачык дигән кебекме? Беренчедән, мин Ат карагы спектакльне әле карарга өлгермәдем. Премьера яңа гына чыкты. Шуңа күрә мин объектив була алмыйм. Ләкин Әлфия апаны бик яхшы беләм. Ул беркайчан да менә чынлап та ул варис буларак беренче тапкыр күтәрәм шушы проблеманы, чынлап та уйларга кирәк, карарга кирәк. Әлбәттә, Айдар Җаббаров, мәсәлән, ул андый режиссерлардан түгел. Ул чынлап та материалга, менә алынган пьесагамы, чәчмә әсәренә бик зур игътибар белән, хөрмәт белән карый режиссер буларак. Әлбәттә, режиссер эше ул интерпретация. Әгәр режиссер драматург яки башка авторның мәгънәсенә ниндидер үз мәгънәсен, ниндидер үз фикерен өстәми икән, димәк, ул режиссер түгел, минемчә. Әлбәттә, нәрсәдер үзгәрергә мөмкин. Һәм бу киткән генә драматурглар, авторларның проблемасы түгел. Исәннәргә карагыз. Бик күп очракта, мәсәлән, режиссерлар, кайбер режиссерлар аяктан башына салып, бөтен әсәрне үзләштерәләр, ничектер ясыйлар, яңадан сүтеп җыялар. Җыялар, сүтәләр, җыялар. Әйе. Һәм исән булган авторлар шакката. Хәтта кайберәүләр, мәсәлән, үз исемен афишадан салалар. Әлбәттә, киткән кешене бөтенләй аның башка яклаучы юк. Халык белән варислар. Бу ни дәрәҗәдә дөрес? Бу ни дәрәҗәдә дөрес? Ни дәрәҗәдә дөрес икәнен әйтү өчен законга әйләнеп кайтырга кирәк. Ильяс әфәндедән түгел, законга әйләнеп кайтырга кирәк. Аның ни дәрәҗәдә дөрес икәнен закон, мин бит юрист түгел. Бу күзлектән карап, театр белгечлектән, әлбәттә, ул һәрбер әсәр ул ничектер үзгәрә сәхнәдә. Ул табигый хәл. Мин аны ниндидер теге махсус эшләнгән нәрсәдер уйламыйм, чара ул хатадыр театрның, но чынлап та соавторны өстисез икән, сез чынлап та варислар белән ул турыда ниндидер килешү төзергә тиеш. Хотя бы аларны курска куярга, хотя бы үзгәрешләр кертелсә, менә бу беренче чираттан этик яктан һәм хокук үзгәрешләрнең чиге булырга тиеш дип. Менә авторлар хокукы турында авторлар хокукы турында сөйләшәчәкбез һичшиксез, әмма рекламадан соң. Рекламага кадәр безнең аралашу, безнең бәхәс дип әйтик инде, үзенең югары ноктасына ирешеп килә иде. Чөнки без күтәрдек хәзер канун турындагы сорауны, закон турында. Әйме, этик яктан караганда фантазия, режиссерның ничек күрүе, бу гомумән алганда аны яссылыкка куеп үлчәп булмый. Бу барысы да иҗат. Ә менә канун ягыннан ак бар һәм кара бар. Зөбәйдә ханым, нинди фикер әйтәсегез килгән? Авторлар хокукы турындагы законнар, алар бик-бик шулай борылмалы, сырмалы итеп, бик гади халык аңламаслык итеп шулай итеп язылган законнар. Ләкин шулай да закон, закон. Аны үтәргә кирәк. Менә Әлфия ханым белән мин 100%-ка килешәм. Чөнки ул әйтә, килешү төзеп эшләргә кирәк минем белән диде. Законда турыдан-туры әйтелгән. Авторның үзе белән, әгәр дә автор үзе булмаса, аның мираслары белән яки шул мирасны үтәүче башкаручылар белән килешү төзелергә тиеш дигән. Һәм менә ул килешүдә инде шул нинди дәрәҗәдә куярга, нинди дәрәҗәдә режиссерга менә бу аерым алган очракта ничек итеп үзгәртергә мөмкин, ничек итеп үзгәртмәскә мөмкин, ничек итеп үзгәртергә ярамый. Әлфия ханым үз ягыннан әйтергә тиеш. Теге як үз ягыннан әйтеп, килешүдә менә шушы чикләрне куярга тиешләр. Ә законда 1266 маддәсендә менә ул төгәлрәк язылган маддәсе бу законның. Анда әйтелгән, әгәр дә авторның үзенең шушы вакыйгаларны шушында бәян иткән фабулда әйтәсе килгән фикеренә каршы киленгән әйбер сөрелә икән, анда шундый үзгәрешләр яки бозылу кертелә икән, бу вакытта бу һич тә дөрес законга сыелган әйбер түгел, кертергә ярамый диелгән. Ә кертергә мөмкин бары тик шул чиракта, әгәр дә менә Әлфия ханым әйтә икән, менә бу өлешкә кадәр, моңа кадәр үзгәртергә мин рөхсәт бирәм дип. Аңлашылды. Зөлфия ханым, Әлфия Авзалова иҗаты белән бәйле менә шундый бәхәсле вакыйгалар булганы булдымы сезнең? Аллаһка шөкер, безнең андый зур вакыйгалар булмады. Менә мәсәлән, Курчак театры куйдылар, бик ничек әйтим, мин бик яратам, хөрмәт итәм Илгиз Зайниевның иҗатын, үзен бик яратам, кеше дә бик яхшы һәм бик зур режиссер. Әйтәсем килә, алар куйдылар бик матур спектакль. Бергә-бергә киңәшләшеп, нитеп, ул миннән гел сорый иде. Зөлфия ханым, менә болай итсәк, менә болай итсәк, тегеләй итсәк. Но минем белән беркем дә сөйләшмәде. Мәсәлән, менә аның Әлфия Авзалованың җырлар турында. Аның тавышы белән, әйе, әйе. Беләсезме, аның репертуарыннан җырлары яңгырый. Ничек әйтем, Тулы җыры бирелә. Тулысынча әсәр кулланыла дип әйтик. Миңа күбесе, миннән күбесе сорыйлар. Без апам белән безнең исключительные права бар. Исключительное право на менә шушы тавышы әнинең җыр, җыр әнинең авызыннан чыккан, тавышыннан чыккан менә шушы язмалар турында. Әйе, язмалар турында. Менә язмалар турында, дөрес, Рифат әфәнде. Шуна, шуңа күрә миннән беркем дә сорамады. Ә мин минем башыма да килмәде, дөресен генә әйткән. Мин шатланып, Аллага шөкер, бик зур рәхмәт. Шул хәтлек әниемне күтәреп, әниемнең иҗатын кешегә, ул бит үзегез әйтмешли, бу бит барыбер мирас. Исем яши. Исем яши. Мин менә шуның өчен мин. Беләсез, мин үзем акча түләр идем. Только әни турында күбрәк сөйләсеннәр. Зөлфия апа, менә сезнең очракта сезнең белән тулысынча килешәбез, чөнки сезгә әсәр ошаган һәм Әлфия апаны дөрес сурәттә сезгә ошаган сурәттә күрсәткәннәр. Ләкин менә икенче яктан да бит әле килеп чыккан ситуацияләр бар. Высоцкий, спасибо, что живой кинофильм хәтерлисез. Ул кинофильмда безнең актерны, җырчыны бик үк яхшы сурәттән күрсәтмәделәр һәм мин әле хәтерлим, шушы кинофильм ахырында бик күп шулай ук төрле шикаятьләр барды варислар тарафыннан. Менә бу очракта, Рифат әфәнде, закон рәвешендә ничек итеп яклап була репертуарын гына түгел, җырын гына түгел, ә шәхесне, шәхеснең биографиясын? Шәхеснең репутациясе. Репутациясе. Монда бер әйбер бар, шәхес турында сөйләгәндә, мәсәлән, Әлфия Авзалова турында сөйләгәндә, мин Зөлфия ханымнан рөхсәт сорарга тиеш түгел. Әмма ләкин Зөлфия ханым, әгәр дә мин Әлфия Авзалованың репутациясенә зыян китерсәм, ул анда үз сүзен әйтә ала. Менә монда бит безнең хәзер кайбер варислар әйтә, теге кеше турында сөйләмә, бу кеше турында сөйләмә, әйтик, кемнең дә якыны турында. Юк, аларның андый хакы юк. Мәсәлән, минем хәтта ки теге яки бу шәхес турында, бу шәхес турында, зур шәхес турында, аның варисыннан сорамыйча иҗат кичәсе үткәрергә дә хакым бар, хакым бар. Әмма ләкин, әмма ләкин бу шәхеснең репутациясенә, аның дәрәҗәсенә, аның иҗатына зыян китермичә, зыян китермичә. Бу очракта аның варислары бер сүз дә әйтә алмый, бер сүз дә әйтә алмый. Кабатлап әйтәм, әгәр дә зыян килә икән, алар миңа үзләренең дәгъваларын белдерә ала. Ә менә җыр мәсьәләсендә, әгәр дә инде җыр тулысынча кулланыла икән, монда инде сорарга кирәк, әйе? Сорарга кирәк, әйе. Әмма ләкин менә монда мин бер әйбер күтәрәсем килә. Безнең совет заманында, менә Айрат әфәндегә мин игътибар итеп әйтәсем килә. Бик матур традиция бар иде. Теге яки бу зур шәхес вафат булгач, хөкүмәт тарафыннан төзелә иде иҗади мирас буенча комиссия. Комиссия по творческому наследию. Шунда Мәдәният министрлыгында җыела иде зур белгечләр. Мәсәлән, язучы вафат буламы, зур язучымы инде ихтирамга лаек, теге дәүләт күләм, милләт күләм дәрәҗәгә, җырчымы, җыелып бик зур киңәшмә була иде. Бу шәхесне ничек исемен мәңгеләштерергә мөмкин? Моның мирасын ничек файдаланырга мөмкин? Әмма ләкин совет заманында теге варислар дигән әйбер андый бик үк көчле түгел иде. Анда җиңелрәк иде. Бүгенге көндә дә, бүгенге көндә дә мин шулай да менә әле теге бүре дә тук булсын, сарык та исән булсын дигәндә, монда Зөлфия ханым мисалы уникаль мисал. Аңа рәхмәт әйтергә кирәк. Бу чыннан да рәхмәт әйтә бит. Әмма ләкин мираска кагылган очракта рәхмәт әйтмәгән варислар да бар. Йомшак итеп әйткәндә, йомшак итеп, без йомшак сөйләшәбез инде бүген бит. Әмма ләкин монда мәдәният министрлыгы ничектер теге Әйдәгез сорыйк үзләреннән. Арадашчы ролен үти ала дип уйлыйм. Мәдәният министрлыгында менә бу мирасны саклап калуда һәм яшәтүдә өстендә нинди эшләр алып барыла? Беренчедән, зыянга кайтасым килә. Зыянны әле исбатлау кирәк. Ә инде мирасны саклау хакында әйткәндә, безнең берничә институция бар инде, дип әйтикме, Милли музей, бар Фәннәр академиясе кысаларында мирасханә, алар тарафыннан мирас җыела бара, фондлар җыела, шәхси фондлар җыела, язучыларыбызның фондлары җыела. Аерым, мәсәлән, иҗади берлекләр дә ул эшне алып бара, һәм иҗади берлекләр бу җыйган мирасны төрле менә институция бирергә хокуклы, ул булсынмы Милли музей, булсынмы мирасханә, булсынмы архив. Һәм менә бу анарсын җыелган материал нигезендә бик еш очракта юбилей вакыты килеп җиткәндә, мәсәлән, Әлфия Авзалованың юбилей вакыты килеп җиткәндә, кемгәдер 100 ел тулганда анда, әлбәттә, китаплар төзелә һәм бу китапта бу материаллар еш очракта гына түгел, ул материаллар файдалана. Әлбәттә, хәзерге вакытта заман күзлегеннән карарга моңа кирәк. Әгәр дә музыка турында сүз алып барабыз икән, аны цифрлы вариантларда җыю мөһим. Һәм әкренләп музей бу эшне алып бара һәм аерым зур булмаса да программалары бар. Без бу мирасларны цифрлаштыра барабыз. Турында сүз алып барган идем. Хукук турында бит. Мираска хукук турында. Мәсәлән, теге яки бу шәхеснең мирасына хукук. Мәсәлән, Мәдәният министрлыгы варислардан бу хукукны күпмедер дәрәҗәдә сатып ала алыр иде бит. Тулы булмаган хукукны. Рифат әфәнде, сез аны беләсез. Безнең алып сатып алу мөмкинлек, сатып алу дигән процесс бар ул. Музыкалар, рәсем сәнгате сатып алына. Әлбәттә, мәсәлән, шул ук җырчыларның мирасы турында сүз барганда. Мәсәлән, нишләп, мәсәлән, Мәдәният министрлыгы Хәйдәр Бигичев мирасының бер өлешенә тулы булмаган хукукны ала алмый бит. Ала. Ала. Монда бит хәзер акча мәсьәләсе турында сүз барган. Бу бит сүз бармый бөтен кеше турында. Мин бер мисалны аерым очраклар турында, каршылыклар тудырган очраклар турында. Луиз Булгари мисалын китерергә телим. Ул бик тә җентекләп карый менә үзенең хукукларын файдалануга һәм без аның белән килешү төзеп, аның язган мирасын әкренләп ел саен зур булмаса да, зур булмаган микъдарда булса да, без аны сатып алабыз, үзебезнең фондларга кертәбез. Кайсы бер өлешләре аны цифрлана һәм бу әле, беләсезме, ул әле концерт белән, концертлар белән бергәлектә бара. Ягъни ул иҗади процесска да бу сатып алынган мирас, ул иҗади процесска да кертелә. Шул иң беренче чиратта бәлки максат да шундадыр инде аның, чөнки алга таба ул никадәр күбрәк кулланыла, шуның кадәр әсәр яши, шуның кадәр исем яши. Мөмкин булса, менә безнең тапшыру ахырына якынлаша, без төп сорауга әле һаман җавап бирә алмыйбыз, бер сорау калып бара, менә бу хокук турында. Билгеле булганча, әсәр күпмедер вакыттан соң хокукын халык хокукына, халык мирасына әйләнә. Аның сроклары ниндирәк? Автор үзе исән вакытта әйләнә алмый, әлбәттә. Автор үлгәннән соң мираслар турында сүз барганда ничә елдан соң? Ничә елдан соң? Шушы ул үлгәннән соң киләсе елның 1 январыннан алып, гомуми срок дип әйтик инде аны, 50 елга кадәр. Аннан соң алга таба 70 еллыклары да бар. Анда законда күрсәтелгән аның кайсы очракта, кайсы икән. Аннан соң законда әйтелгән, әгәр дә реабилитация вакытында булган булса, анда ниләре репрессиягә бирелгән кешеләрнең мираслары турында сүз барса, аларның реабилитацияннан соң 50 ел дип әйтелгән, Бөек Ватан сугышында катнашучы авторларныкы 50 ел өстенә тагын 4 ел өстәп бирелә дип әйтелә. Менә шулай итеп бара, шулай итеп бара. Менә без саклап калу турында бик күп сөйләштек, имә, ә менә яшерен батырын түгел, безнең яшь буын, алар шул ук даһиларның әсәрләре белән кино аша, спектакльләр аша таныша. Алар ни дәрәҗәдә оригиналь версиягә якын булырга тиеш микән? Беләсезме, монда ничек, әгәр бер теге яшь буыннар турында сүз алып барабыз икән, алар да укый. Беренчедән, классик әсәр ул менә тора синең үзгәрмичә. Аны кайвакыт алырга була, алып була, кулына укырга да була. Аның сүзләре уже үзгәрми. Әлбәттә, менә театр, кино, анимация һәм башка чаралар һәм башка сәнгать төрләре, алар аны популярлаштыра. Мәсәлән, Камал театрында барган Орхан Памук буенча куйган Минем исемем Кызыл, Казанда сатуларны, Орхан Памукның китапларының сатуын 400%-ка арттырды. Бу бер. Шуңа күрә минемчә монда һәрбер аерым очракта аеруча аерым карарга кирәк. Нәрсә булды бу, ничек куелды, ничек ясалды. Һәм беренчедән, ну төптән, төптә булырга тиеш закон, чынлап та. Бездә, безнең илдә әле законга шундый караш, без гаделлек турында сөйләшергә яратабыз, ә законнар турында, юридик кануннар турында без кайвакыт онытабыз. Шуңа күрә андый казуслар барлыкка да килә минемчә. Чөнки вот Иманым Камил Әлмәт театрында да башка җирдә беркем дә махсус андый чараларны безнең дахилар каршы оештырмый. Бу очраклы рәвештә, чөнки менә шундый законга караш, ну ярый инде, болай да ярый. Менә шушы менә караш белән минемчә көрәшергә кирәк. Интерпретацияләр белән түгел. Безнең Татарстан менталитетында ул бигрәк тә шулай. Әйе. Безнең вакытыбыз тәмам, кызганыч. Сәнгать әһелләренең мирасын яшәтергә кирәклеге көн кебек ачык. Ә менә нинди сыйфатта, нинди формада бу әле һаман да бәхәсләр тудыра. Таяныр нокта һәрвакыт бар, шуны онытмагыз. Исән сау булыгыз, саклыйк мирасыбызны. Рәхмәт, рәхмәт, гафу итегез.